Мәктәп укучыларына түгел, укытучылар да бүген яраша ГТО нормативларын тапшыра. 9 ноябрь көне Тойгылды мәктәбе укытучыларына ГТО күпрәк билгеләре тапшырылды. Безнең инде бүген балалар озынлыкка сикерәләр, челночный бег йөгерәләр, тагын отнимание туловища, аннан соң инде безнең тагын отжимание ясыйлар, һәм турниктә дә күтәрәләр. Укучылар инде алдан ук әйтеп куйган, әзерләнгәннәр, бик яхшы күрсәткечләр менә карап торган күрсәтәләр. Без аларга уңышлар телибез, спорт белән шөгыльләник, ГТО нормативын үтик. Бүген көндә бик күп райондашыбыз ГТО билгеләренә ия. Аларның күбесе алтын билгесе. ГТО буенча 6 баскыч исәпләнә. Мәктәп яше 5нче баскыч белән төгәлләнә. Тойгылды мәктәбендә бу көнне 28 укучы ГТО нормативларын тапшырды. Алар 5 төрле ярышта үзләренең егәрлекләрен сынады. Миңа 9 яшь, мин спортны бик яратам, һәм көрәш түгәрәгенә йөрим, һәм башкаларга да йөрергә мөмкин итә. ГТО нормативларын тапшыру әлбәттә кирәк инде, ул безне сәламәтлекне ныгытуда бик ярдәм итә. Һәм бездә инде балачактан укучы чагыннан шушы нормативларны биреп бардык. Һәм инде барлык укытучыларыбыз да хәзер биреп бара, һәм инде безгә карап укучылар да дәртләнеп эшлиләр. ГТО нормативларын тапшырырга теләүчеләр ГТО сайтында теркәлергә тиеш. Аннан соң уен саны билгеле була. Нормативлар махсус ГТО мәйданчыгында тапшырыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.